Яхьяның беренче хаты, 3-нче бүлек. Карагыз, ата безне кайһылай нык яраткан. Безне Алла балалары дип атайдар. Әйе, без уның балалары. Дөнья Алланы танымаганга күрә, без дә белмәй. Кадерлеләрем, без хәзер Алла балалары. Әмма ниндәй буласагыбыз асылманы әле. Шуны гына беләбез. Мәсих килгәндә без уга охшаш булырбыз. Чөнки ысынында ул ниндәй булһа, без уны шундай итеп күрербез. Уга ошо өмметте баглаган һәр кем Мәсих пак булган кебек үзен пакландыра. Гөнаһ кылган һәр кем Алла канунын боза. Гөнаһ бит ул канунһызлык. Мәсихтең кеше гөнаһтарын алып китер өчен килүен һез беләһегез. Уның үзендә гөнаһ юк. Мәсихтә яшәүче бер кем дә гөнаһ кылмай. Гөнаһ кылучы иһә Мәсихте күрмәгән һәм уны танымаган. Балаларым, һезне һич кем алдамаһын. Хак эш иткән кеше Мәсих кебек хак була. Гөнаһ кылучы иһә Иблистән, чөнки Иблис тәүдән үк гөнаһ кыла. Алла улы нәкъ Иблис эшләрен җимерергә килде. Алланан туган гөнаһ кылмай, чөнки унда Алла орлыгы бар. Ул гөнаһ кыла алмай, чөнки ул Алланан туган. Алла балалары һәм Иблис балалары булай таныла. Хак эш итмәгән, шулай ук үзенең имандашын яратмаган һәр кем Алланан түгел. Бына был иһә һез тәүдән үк ишеткән хәбәр. Без бер-беребезне яратырга тиешбез. Безгә Иблистән булган һәм үзенең кустыһын үлтергән Кабил кебек булырга ярамай. Ул ни өчен кустыһын үлтергән? Чөнки Кабилдың эшләре явыз, кустыһыныкы хак булган. Имандаштарым, шуның өчен дөнья һезгә нәфрәтләнә икән, быга гаҗәпләнмәгез. Без үлемдән тормышка күскәнебезне беләбез, чөнки имандаштарыбызны яратабыз. Яратмаган кеше үлем хакимлегендә тора. Үзенең имандашына нәфрәтләнгән һәр кем кеше үлтерүче ул. Кеше үлтерүченең мәңгелек тормышы булмаганын һез беләһегез. Без мөхәббәтте шулай танып белдек. Мәсих үзенең янен безнең өчен бирде. Без дә имандаштарыбыз өчен янебезне бирергә әзер торырга тиешбез. Етеш яшәп һәм имандашының мохтаҗлыгын күрә торып, уга шәфкать күрһәтмәгән кешелә Алла мөхәббәтенә урын булырмы? Балаларым, хүз һәм тел менән түгел, эшләребез менән ихлас яратайык. Шулай итеп без үзебезнең хакыйкатькә каравыбызны белербез һәм йөрәкләребезне Алла каршыһында тынысландыра алырбыз. Чөнки йөрәгебез безне нидәлер гаепләһә, беләбез. Ул безнең йөрәгебездән зурырак һәм бүтән нәмәне белә. Кадерлеләрем, әгәр дә йөрәгебез безне гаепләмәй икән, Алла янына ышаныс менән бара алабыз. Һәм унан ни һорасак та алырбыз. Чөнки уның әмерләрен үтәйбез. Уның күңеленә хуш килгән эшләр кылабыз. Уның әмере шунан гыйбарәт. Без уның улы Гайса Мәсихка инанырга һәм ул биргән әмер буенча бер-беребезне яратырга тиешбез. Алланың әмерләрен үтәүче унда яшәй һәм Алла үзенең әмерләрен үтәүчеләрдә яшәй. Уның бездә яшәүен иһә Алланың безгә биргән рухы аркаһында белербез.